Сәлем. Мин сезне күрергә бик шатмын. Сез дә шулай шатмыни? О, рәхмәт. Сез бигрәк күп икән. Бүген без сезнең белән бергәләп камыр ризыклар пешерәчәкбез. Әйе, дуслар. Хәзер һәрбер бала ярата торган тәм-томны, кабартмаларны ясарбыз. Алар бик матур булачак. Өстәвенә алар белән әле курчак һәм супер каһарманнарны да сыйлап була. Шәп итәйме? Тизрәк пластилиннарны әзерлә, дустым. Безгә бүген зәңгәр су, соры, ал, куе, кызгылт сары, бераз гына шәмәхә, ак, сары, кызгылт сары һәм зәңгәр пластилин кирәк булачак. Бу төсләрнең күплелеге бик матур. Пластик стек белән олы таякчыкты әзерләп куярга кирәк әле, дустым. Башта син минем бер сорауыма җавап бир. Син нинди кабартмалар яратасың? Эшлегә булганнарнымы, әллә эшлексезләрнеме? Без төрле кабартмалар ясаячакбыз. Аларның нинди булачагын бары тик син генә хәл итәсең. Мин, мәсәлән, зәңгәр су кабартма ясыйм. Минем артан кабатла. Зәңгәр су пластилиннан тигез буйчык ясыйбыз, аннары башларын тоташтырабыз. Тоташу урынын бармакларың белән тигезләп куй, шуннан соң әйләндереп, һәр ягын шомартып чык. Күрдеңме? Кабартма ясавы бик җиңел. Менә ничек матур килеп чыга? Әйеме, дустым? Җитешәсеңме? Барып чыгамы? Афәрин. Хәзер әйдә соры кабартма ясыйбыз. Минем артан кабатла. Соры пластилиныңны ал, аннан шарчык тәгәрәт, шуннан соң әлеге шарчыкны буйчыкка әйләндер. Әлеге буйчык тип-тигез булырга тиеш. Алга таба нишлибез? Дөрес, башларын тоташтырып, ялга урынын тигезлибез. Аннары әйләндереп, шомартып чыгасы гына кала. Ой-ой-ой, тигез килеп чыкмады бугай. Аның каравы минем бик оста кулларым һәм бармакларым бар. Хәзер аны тигезлим. Менә шулай иттереп, мондый түгәрәк кабартмаларны кабарынкы, алтын сыман булсыннар өчен шүпрәле камырдан ясыйлар. Аннары көнбагыш маена салып кыздыралар. Килеп чыккан кабартманы кагаз битенә ябыштырабыз һәм өслеген бармакларың белән шомартып чык. Шәп! Бик матур килеп чыга. Әйеме, достым? Менә шулай. Мансында тигезлибез. Менә булды. Әйт әле, дустым, кабартма уртасындагы бу тишек ни өчен кирәк икән? Ансыз бу тәмле әйбер күбрәк булыр иде бит. Бу аны таякка кигезеп, өстенә төрле шикәр ширбәте һәм ялтыравыклар сибәр өчен кирәк икән. Хәзер мин кабартмаларымны матурлыйм. Кайсы төсен сайларга икән? Менә бу кызгылт сары төсенә. Ого, сынымны бизәү өчен миңа озын буйчык кирәк булачак. Менә шулай, башта шарчыктан озын буйчык тәгәрәтәм, аннары бармакларың белән кысып чык, шунда ук аны кабартмага ябыштыру җиңелрәк булсын өчен түгәрәкләсәң дә булып чыга. Килеп чыктымы? Бик матур килеп чыга, әйеме, дустым? Хәзер ал төсле пластилин белән соры кабартмабызны бизик. Шарчыкны алабыз да, кулларыбыз белән менә шушылай буйчык тәгәрәтәбез, аннары аны яссы итәбез. Аны кыскан вакытта әйләндереп барсаң, ул түгәрәккә әйләнәчәк. Менә күрәсеңме, дустым? Хәзер аны соры кабартмага ябыштырабыз. Ул матур булып урнашсын өчен детальны бармакларың белән шомарта ябыштыр. Бик тәмле күренә шулай бит. Бу тәм-том синең уенчыкларыңа бик ошаячак. Ул тагы да матуррак күренсен өчен пластик стек белән сызыклар ясап чык. Күңеллерәк булсын өчен бергәләп саный да алабыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Шәп! Хәзер кабартмаларыбызны бизәр вакыт җитте. Моның өчен безгә 12 шәмәхә шарчык кирәк булачак. Ул шарчыклар тигез килеп чыксын өчен син башта буйчык ясый аласың. Аннары аларны тигез кисәкләргә бүләсе генә кала. Санап чык әле, дустым. Шарчыкларны әзерлибез. Җитешәсезме? Менә безнең нинди матур түгәрәкләр килеп чыга. Әйдәгез инде хәзер бергәләп саныйк. Ничә булды? 12. Шәп! Бу бизәкләрне сыннарыбызга сибеп кенә чыксак, алар ябышмаячак. Кабартмаларны шикәр ширбәте суынганчы бизиләр икән. Без башка усулны кулланырбыз. Очлы таякчык белән зәңгәр су һәм соры кабартмаларга 6 тишек ясыйбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Менә шулай. Аннары ул тишекләргә шәмәхә шарчыкларны тезеп кенә чыгарга кирәк. Без чын пешекчеләр кебек, әйе бит. Бу һөнәр бик күңелле икән. Булары булды. Дәвам итик. Хәзер ак пластилиннан 5 шарчык тәгәрәтәбез.
Аларны шәмәхәләренә караганда зуррак итеп тә ясарга мөмкин. Алай матуррак та булачак. Кулыбызга яңадан ярдәмчебез очлы таякчыкны алабыз, зәңгәр су кабартмада тишекләр ясыйбыз һәм ак шарчыкларны шунда тезеп чыгабыз. Менә шулай. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү. Булды. Бизәү өчен тагын нинди пластилиным калды әле минем? Әлбәттә, кызгылт сары, кишер төсе. Әйе, дустым, нәкъ шулай. Кишернең бик файдалы икәнен беләсең бит инде син. Яхшы. Тигез бойчык ясыйбыз да, аны 5 тигез кисәккә бүләбез. Минем арттан кабатла. Кабартмада тишекләр ясау өчен яңадан тылсымлы таякчыкны чакырырга кирәк. Ничә тишек ясарга кирәк әле? Дөрес, 5-не. Афәрин. Шулай итеп, зәңгәр су кабартманы бизибез. Соры кабартманы да онытмыйбыз. Менә ничек матур килеп чыкты. Бик матур булды, әйе бит, дустым. Менә хәзер инде соры кабартмабызга тотынабыз. Аңа сары пластилин бик килешәчәк. Аннан 5 шарчык тәгәрәтәбез. Менә шулай. 2 шарчыгыбыз әзер. Өченчесе дә булды. 4 һәм 5. Соры кабартмага таяк белән тишекләр ясыйбыз. Шарчыкларны шунда ябыштырып чыгабыз. Менә 1, 2, 3, 4. Ой, сикереп китте. 4 һәм 5. Булды, шәп килеп чыкты. Зәңгәр су ул күк төсе. Ул да соры кабартмабызны бик матур итәчәк. Ничә шарчык ясарга кирәк әле? Дөрес, 5-не. Бу кабартмаларны ясау бик күңелле. Хәзер менә бу кабартмага 5 тишек әзерлибез һәм күк төсендәге шарчыкларны шунда ябыштырып куябыз. Менә шулай. 1, 2, 3, 4 һәм 5. Булды. Аннары бизәкләрнең яхшы ябышканнар микәнен тикшереп карыйбыз. Сыннарыбызны күтәрәбез, әйләндерәбез. Бик яхшы. Ниһаять кабартмалар әзер. Ә мин сезнең белән сау булашам. Хуш-хуш.